Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Алма берлә, алма берлә, алма чәчәге төрле. Башкаларга күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Хәерле кич, исәннәрмесез? Шат Мөхәммәтҗан, сәлам! Шат сезне күрүебезгә, дуслар, инде Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Бөтендөнья татар яшьләре форумы һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрлыгы белән берлектә Шат Мөхәммәтҗан проектын тәкъдим итәбез, дуслар! Алкышлар бирик әле үз үзебезгә, алкышлар безнең шаяртучыларыбызга. Без әзер бүген сезне көлдерергә. Инде ачык микрофоннардан җыелган, сайлап алынган мәзәкләр көтә бүген сезне. Һәм инде искитмәле импровизация булачак шушы сәхнәдә. Һәм инде әйтеп китәсем килә, безнең катнашучылар бүген юмор бәйгесендә 10 мең сум акча өчен көрәшәләр. Ярый, җәмәгать, без хәзер инде жюри әгъзалары белән танышуга. Күчик әкрен генә. Яр Чаллы егете, Әйдә шаярт проектының редакторы, мөхәррире, шоумен, телевидениедә дә алып бара шулай бит, һәм инде мәзәкләр язу буенча да автор да, КВНчик та, әлеге сәхнәдә үзе дә чыгыш ясады. Гомумән инде чып-чын иҗат кешесе Руслан Харисов. Әйе, киләсе жюри әгъзасына килгәндә, шулай ук әлеге сәхнәдә чыгыш ясадыңмы син, әйме? Әйе, әйе, стендапта да үзен сынады һәм инде Әйдә шаяртның тугры жюри әгъзасы һәм инде тәнкыйтьчесе дип әйтсәм дә бер урынлы булыр, шулай бит, һәм инде юмор белән, эй, син дип кенә сөйләшә торган жюри әгъзасы Айваз Садыров. Тәртип радиосының шулай ук баш мөхәррире. Алга таба барабыз, киләсе жюри шулай ук юморга бик якын. Казан Стайл командасы белән Татар КВН лигасының 2 кат чемпионы Рамил Шарафиев. Бәяләүгә килгәндә һәрбер жюри әгъзасында 1 балл. Бер бәйге өчен бер генә катнашучыга шул баллны бирергә мөмкин булачак. Менә шушындый кагыйдәләр. Карыйбыз. Беренче бәйгене карыйбыз һәм шаяртучылар арасында иң күңелгезә ошаганын сайлап аласыз да шул кешегә үз балыгызны тапшырасыз. Бар да гади. Беренчеләрдән булып чакырасы килә бирегә. Эстраданың иң дәртле җырчысы, Алтын Барс премиясе лауреаты, эшмәкәр һәм инде Паласком проектының фикердәше Рамил Закиров. Сәлам, дуслар, барыгызга да, сәлам, җәмәгать. Ниһаять, кайда да булса мин беренче. Рәхмәт, Фаил. Хотя, әйе, рәхмәт. Хотя, Камил абый булды бит, монда да мин икенче. Ярар, кәефләр шәп, сезнең шәпме? Әйе, бер алкышлап алабыз да башлыйбыз. Минем исем Рамил Закиров. Мин җырчы, стендапер, менә хәзер эшмәкәр, блогер. Кыскасы, күп кырлы кеше. Яисә инде минем әти әйтмешли, җыен юк-бар белән шөгыльләнүче, заводка эшкә керә алмаган ялкау. Әйе. Миңа 33 яшь, һәм инде мин үземне яшьләр рәтеннән әле сызып ташларга ашыкмыйм. Мин энергиям күп, ябыктым. Шулай да икенче яктан инде сәгать тугызда йокларга ятам. Һәм төнлә 2 тапкыр бәдрәфкә уянам. 33 яшь ул, беләсезме? Шундый яшь, менә син поликлиникада, сиңа дөрестән дә сорарга кирәк булган вакытта, син утырган кешеләрдән ояласың, куркасың, әй бит, шүрлисең. Но икенче яктан ул балалар поликлиникасы, сиңа балаң өчен сорарга кирәк. Әйе, 33 яшь ул, беләсезме, кыш көне минус 30 булганда синең аягыңда подштанник, но шулай ук синең аягыңда кроссовки. Ну, белмим мин. Тезне сакларга кирәк, ә үкчә, ай. Аннан соң, әйе. Аннан соң беләсезме, кыш көне синең башыңда по-любому шапка бар. Но ул стильный, менә мондый. Ну, колак типа үкчә белән бергә. Аннан соң беләсезме, 33 яшьтә без егетләр белән күрешергә дип сөйләшәбез әй бит. Һәм инде бөтенесе килә, кыйммәтле машиналарда, шундый җитди абзыйлар. Ләкин безнең күрешү урыны ул PlayStation уйный торган җир. Менә шундый вакыт ул. Ә минем, беләсезме, менә шушы вакытта мин картаю билгеләрен, теге картаюны да аңлый башладым. Менә 12-13 яшь булган вакытта мин хәтерлим, минем шундый җизнәй бар иде. Берәр мәҗлестә, шундый мәҗлес вакытында бер килә дә нәрсә? Берәр йөргән кызың бармы соң әле? Чыпчыгыңа оя таптыңмы соң әле? Син шундый, җизни, кит әле, юк. Нәрсә? Мәскәүне күргәнең бармы? Әйдә Мәскәүне күрсәтәм. И баштан тотып күтәрә, шулай Мәскәү күрсәтә. Һәм менә күптән түгел племянникның туган көненә чакырдылар безне. Мәҗлес бара. Һәм үзем дә аңламадым, ниндидер вакытта мин шул племянник янына килдем дә, нәрсә? Берәр йөргән кызың бармы соң әле? Ул җизнәй хәзер мин. Һәм хәзер заманасы да шундый бит, әй бит. Шул племянник белән сөйләшкәндә, бер ара ул миңа әйтә, кая җизнәй, син минем личный границаларга бик кермә әле, ди. Мин моңа карадым да, мин әйтәм, личный границаңны күрсәтимме? Әнә ул Мәскәүдә, мин әйтәм. Шундый вакыт ул, әйе, шундый 33 яшь, шундый вакыт. Менә 33 яшь булганда минем әтинең инде 10 яшьлек һәм 6 яшьлек ике баласы булган. Ну, мин белгәннәре. Мин белмим, әгәр дә минем 10 яшьлек балам булса, мин аңа нәрсә өйрәтә алыр идем? Улым, кил әле монда. Синең белән җитди сөйләшергә вакыт җитте. Яндекс Музыканың подпискасын сатып алма. Ул җырларны барсын да бушлай ВКонтактеда тыңлап була. Реклама белән, но була. Улым, PlayStation'да өчпочмак, шакмак, X өскә, ул суперудар. Фаталити. Улым, аннан соң, әгәр дә Counter-Strike уйныйсың икән, террорны сайла. Б4-2 ул калаш. Язып бар. Б6, Б7 ул патрон. Тиз генә шуны бармакларың белән җыярга өйрәнәсең дә, чабасың Б-га. Нәкъ шулай. Аннан соң, улым, беләсеңме, асфальтта язылган работа студентом 3000 рублей в час ул работа түгел. Башка шәп бирә, конечно, но аның өчен төрмәгә утырталар. Бер сәгать өчен синең 7 ел төрмәңдә утырасың килмәс. Аннан соң урманда лучше гөмбә җыярга. Аннан соң, улым, әгәр дә общественный бәдрәфкә керәсең икән, утырыр алдыннан кәгазьне тикшер. Аннан соң бөркет оясы кор да, аннан соң гына утыр. Һәм инде, улым, ахырдан шуны әйтергә кирәк. Әгәр дә лифтта өстән беренче этажга үзең генә төшәсең килә икән, беренче этаж кнопкасын җибәрмә. Бер этажда да туктамыйча төшеп җитәчәк. Син, конечно, козел буласың, но бер үзең төшәсең. Менә ул минем тормыш китабы. Менә нәрсәгә өйрәтә алам мин баламны. Ә минем әти шушы вакытта уже мине мунчага йөртә иде. Әле нинди мунчага бит? Шәһәр мунчасына. Менә сезнең булганыгыз бармы шәһәр мунчасында? Кул чабыгыз әле, кемнең булганы бар. Менә бит. Димәк, сез аңларга тиеш, ул мәңге истә кала торган әйбер. Менә минем иң беренче истә калган әйбер, ул шул мунчага килеп кергәч, ул чират, кассага кадәр чират, бүрекләр чираты. Әйтерсең, ул кешеләр үзләре юынырга түгел, ә бүрекләрен юындырырга килгәннәр. Белмим мин. Аннан соң икенче истә калган әйбер, ул кергәч тә сул яктан рюмочная. Һәм анда, монда булган чират кебек шулай ук чират тора. Кемдер мунча алдыннан рәхәтләнеп утыра, кемдер мунчадан соң, кемгәдер инде уже мунча кирәк тә түгел. Һәм аннан соң билет алгач, анда кергәндә, әйтерсең төрмәдә шундый авыр, күгәреп беткән шундый турникет тора иде. Аны шуның хәтлек авыр төртеп ачырга, әйтерсең ул мунчаның шундый естественный отбор. Төртеп ача алмадың икән, бар рюмочныйга кайт. Юынмыйсың бүген. Һәм беләсезме? Иң нык истә калган әйбер. Менә шул мунчада эшләүчеләр барысы да хатын-кызлар иде. Хәтта ир-атлар бүлегендә. Сез күз алдыгызга китерегез. 200 шәрә мужик. Һәм Әлфия апаң бер нәрсә булмагандай идән жуып йөри. Ул беләсезме? Ул Әлфия апа миңа калса уже мунчага атна саен йөрүчеләрне битенә карамыйча таный торгандыр уже. О, Альберт Мунирович, килдегезме? Фаил Альбертович, сез дә мондамы? Геннадий Николаевич, сез дә монда. Белмим мин, мин менә шул апаның иренә бер дә көнләшмим. Менә сез уйлап карагыз, ул апаны, белмим мин, ну, җенси мөнәсәбәтләрдә нәрсә белән шаккатырырга кирәктер, мин белмим. Ул апа бит колбасный цехта эшли. Аны сосиска белән генә туйдырып булмый. Һәм аннан соң беләсезме? Белмим мин, ничек буладыр ул? Теге Әлфия, мин бүген Супермен, әйдә. Эй, Әсхәт, кәефем юк бүген. Мунчага бүген негрлар килеп юынган, бар кереп ят әле, кеше көлдермә. Шуның белән шул бик зур рәхмәт, дуслар, мунчаларга йөрегез. Рамил Закиров! Әйбәт, әйбәт. Бераз гына уйландырды да, мунчала кертеп чыгарды. Гомумән, гомумән рәхәт уйлар булды. Теге кемнәрдер үзләрен таныды бугай шул фикерләрдә, әйме? Ә җәмәгать, киләсе шаяртучыны чакырам. Аның мәзәкләре минекеннән кызыграк булыр дип ышанам. Ләкин, ләкин сез әйбәтләп каршы алсагыз. Әдилә Шаихова, әйдәгез әле каршы алыйк. Сәлам, минем исемем Әдилә һәм мин бик экономный гаиләдә үстем. Апа абыйларым булмады, шуңа күрә киемнәремне әти артыннан киергә туры килде. 5 яшьтән үк Кыш бабайдан бүләкләр сорамый башладым, чөнки әти миңа болай дигән иде. Кызым, Кыш бабай оленьнары белән карга кергән, аякларын сындырган, быел бүләкләр тарата алмас инде, диде. Әлбәттә инде әтинең һәрчак ниндидер оленьнар виноват. Берәрсе подрезать итсә, ну бу олень кайдан правасын алган инде, ди. Эшеннән начальник әрләп кайтарса, юк, бу бит кеше түгел, бу оленьнең олене, ди. Әлбәттә инде, кечкенә кыз буларак, икенче елга яңадан Кыш бабайга хат язырга булдым. Әмма дә ләкин минем әти-әниләрем шулай ук экономный булып калдылар. Алар мине түгәрәк өстәлгә утырттылар да бик серьезный разговор оештырдылар. Кызым, син инде зур үстең, дәресен белсәң дә була. Кыш бабайның аяклары төзәлсә дә, ул бит пенсионер, аның акчасы юк. Сезгә бүләкләр бүләк итер өчен ул үз органнарын сата, диде. Әлбәттә инде мин 6 яшьлек кыз буларак башка Кыш бабайдан бүләкләр сорамадым. Ләкин яхшы ягы да бар иде. Мин кечкенәдән үк белеп үстем, кайда аның хатыны икәнлеген. Бала чагымнан ук әти миңа кресло безопасности алырга җыенмады. Шуңа күрә безнең четко отработанный схема бар иде. Әти кычкыра ментлар, мин идәнгә сузылып жатам, әни өстемә пакетлар ата. Әлбәттә инде, нәрсәгә ул кресло безопасности? Ул бит акча тора, бала бушка килә әле пособиесе белән тагын. Менә минем әтиләрем шуның кадәр экономный булсалар да, алар үз гомерләрен чын айфон шикелле яшиләр. Кечкенәдән үк без байгач сиңа алырбыз режимында яшибез. Аннары бу режимга обновление чыкты, байгач үзең үзеңә алырсыңга әйләнде. Һәм әйтәм бит, алар чын айфон шикелле, күптән түгел генә Pro версиясе чыкты, байгач безгә алып бирсең дип яңгырый. Менә минем әтием ул тумышыннан врач булып туган шикелле. Ул менә футболдагы Месси шикелле, ул диагнозларны сразу куя. Эчем авырта дисәм, бар туалетка кереп чык ди. Башым авыртса дисәм, бар йоклап ал ди. Башымның авыртуы бетмәсә, үзең гаепле, күп йоклагансың ди. Аягым авырта башласа, сыбрим чистый әнкәң булдың инде, вечно бөтен җирең авырта ди. Менә шундый врачлык әйберләрне белсә дә, ул кешене хайваннан аермый сыман. Бер көнне яңа шампуньга акча сорап, әти, чәчем коела дигән идем. Ул миңа, кызым, борчылма, җәй беткәчтен линкың туктый ул, диде. Авылдагы тавыкның аягы чатанлый башлагач, ашка суйган идек, тезем турында әйтеп тормадым. Хайваннар турында мин инде 4 ел аграрныйда укыйм. Беләсезме теге 300 турында мәзәкләр, теге 300, тракторист. Менә ул миңа һәрбер дә мәзәк түгел, ул минем өчен чынбарлык. Аграрныйда укыгачтын көн саен шул трактористларны күрәм. Әле бит ул яшь вакытта трактористлар шундый матур да, зараза. Менә шуннан соң мин уйлый башладым үземнең гаилә турында, чөнки анда барысын да бергә эшлиләр. Менә мәсәлән, минем әти-әниләрем ашарга пешерсәләр бергә пешерәләр, мине ясаганда бергә ясаганнар. Әрләсәләр, бергә әрлиләр, мактасалар, әти мактый. Чөнки сез кайчан булса да үз кызын мактый торган әнине күргәнегез бармы? Юк, инде теге лучший подружкасы килгән чак түгел. Ул вакытта мин түгәрәк бишлегә укыганлыгым да искә төшә. Аннары әле подружкасының малае белән батыл тотына. Менә аннары шул сораулар. Әдилә, синең 20 яшеңдә кайдан инде психологический проблемалар дип. Менә бер уйлап караганнан, әтиләр бездән бит инде балачактан ук котылырга җыеналар сыман. Баштан слива күргәнең бармы диләр дә, борыныңа слива куялар. Аннары ат ничек тешли икәнен беләсеңме диләр дә, китереп чеметәләр. Юк, без әти белән кызык уеннар да уйныйбыз инде, мәсәлән, молчанка. Теге Әдилә кызым, әниеңә әйтеп торма инде, күрше Радик абыең белән бераз кухняда утырып торганыбызны. Рәхмәт. Әдилә Шаехова булды. Катырак чапсак та булыр кулларны. Менә бит. Шалт Мөхәммәтҗан гомумән стендап теге психологлардан да яхшырактыр миңа калса, монда булган эчтәге бөтен кайгыларыңны шушында чыгарып кешегә сөйлисең дә, рәхәтләнеп бер бушанып киткән сыман була. Инде җәмәгать киләсе комик белән таныштырасы килә. Әлеге кешене инде бөтенегез дә беләсездер, сез аңарга язылгансыздыр да бәлки, ул безнең блогер. Әйе, ул башта инде татарча КВНнарына читтән генә килеп тамашачы буларак карады. Аннары соң кайда монда жюри булып әкрен генә карап карады. Әкрен генә килде, килде, килде дә һәм ул бүген үзен шаяртучы буларак сынап карарга уйлады. Әйдәгез әле, каршы алабыз җәмәгать, сәхнәдә татар малай. Ринат дустым, рәхим ит. Хәерле көн, дусларым, матурларым. Мине монда танучылар, белүчеләр бармы? Кул чабыгыз әле. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Ә кем язылган? Рәхмәт, матурым. Бу минем беренче чыгыш. Мин әзрәк каушыйм, шуңа да карамастан, мин үземне блогер дип саныйм. Чөнки мин инде 8 ел эчендә көндә сториска чыгам, үземнең стендапны сөйлим. Дөресен әйткәндә, без блогерларга бик авыр. Безгә көндә контент ясарга кирәк. Бу сезгә заводта 8 сәгать эшләп, сменалап, отпусксыз, ялсыз эшләү түгел. Көндә телефон тотабыз. Хәерле иртә, дусларым, матурларым. Менә мин иртәнге ашны ашыйм, менә мин кәкәй итәм, менә мин барбершопка барам, менә мин маникюр ясатам, менә кич белән итле ресторанына барабыз. Бик яхшы ресторан. Анда хәләл ризыклар, бизнес-ланчлар бар. Сез моны реклама дип уйларсыз? Юк, чын күңелдән әйтәм. Чын күңелдән әйтәм. Меридианы бер урамында урнашкан Татар малай промокоды белән 5% ташлама булачак. Сез әйтерсез, Ренат, бу бит сиңа хос булмаган контент. Син бит андый әйберләр төшермисең. Юк, әлбәттә, мин андый әйберләр төшермим, минем хәләл аккаунт. Күрәсез, миңа карау төшмәде. Мин чәчемне буяттым. Бу минем хыял иде. Мин хәзер хатын-кызларны аңлыйм. Чәчемне 5 сәгать буядылар. 3 этапка бүлеп, күтем шакмак булды. Шуңа күрә инде хатыным чәч буятканнан соң аның күтенә бер көн ял бирәм. Минем аккаунтым хәләл дигәч тә, минем аккаунтым хәләл дигәч тә, минем хейтерларым бар. Мин чынлап та психологка бардым. Чынлап әйтәм, психологка бардым, сөйләштек. Элек мин барысына яза идем, аклана идем. Исәнмесез, гафу итегез, мин алай бүтән эшләмим, мин рекламаны күп төшермим, көндә төшермәячәкмен. Хәзер җавабым үзгәрде. Кыска гына җавап бирәм. Мин сезне просто люблю дип әйтәм, чөнки безнең Тамай белән психологлар бер. Мин сүгенергә яратам. Күп очракта машинада барганда, чөнки машинада ишетелми әйме. Күбрәк кызларга эләгә, чөнки мин кызларның йөрүләрен аларның артларыннан ук таныйм, аңлыйм. Менә кызлар, сезнең правагыз бармы? Күп кешенең правасы бармы кызларның? Шәһәр эчендә йөрисезме? Менә минем дә Илүзәм йөри башлады, ниһаять, бер ел. Хәзер инде ул йөри башлагач, мин инде ерактан карыйм, әйтәм, бу бит инде кешенең баласыдыр, әйме? Кемнеңдер апасыдыр рульдә бара, әниседер, әйме? Кемнеңдер сарык хатыны. Шуңа да карамастан, әйме, гел бер сорауга батам мин. Нишләп без, егетләр, хатын-кызларны сүгәбез? Менә йөри белмисез дип, әйме? Ә машина сатасыбыз килсә, мактыйбыз. Машинада хатыным гына йөрде. Машинам яхшы. Чыгышым тамам, рәхмәт. Татар малай булды бу, дуслар, куллар чабыйк әле. Мин инде көткән идем, әйтәм, хәзер все салып атуга кеше, ва, дие. И бөтенесе теге, нормально? Как будто вот, ну, нормально урамда шулай бөтенесе йөри. Киләсе шартучын чакырасы килә бирегә, ул безнең Әлмәт ягыннан Татфакта укучы кызыбыз. Әйдәгез, каршы алабыз, дуслар, бергәләп Зилә Дәрҗеманова. Сәлам, сәлам, дуслар, ничек кәефләрегез? Әйдәгез. Менә, дуслар, беләсезме, менә бөтенесе татар юморы дигәч, беренче чиратта авыл турындагы мәзәкләрне искә төшә. Блин, что за тупой стереотип инде, әйеме? Яра, әйдәгез, күп сөйләп тормыйм, башлыйм. Ничектер ялларга, әти-әнигә авылга кайтырга булдым әле. Ә ул яз иде, әни минем вовсю инде чәчү сезонына әзерләнә башлаган инде. Анда удобрениелар, орлыклар, җир ала башлаган иде, әйеме? Менә бездә 1 гектар бакча бар, әни җир сатып ала кибеттән. Чем руководствуется? Ярар ансы җир. Ә менә орлыклар дигәндә минем әни просто котыра. Ул үзенә кием шулай сайлап алмый, орлык сайлап алган кебек. Ә беләсезме, иң кызыгы ул орлыкларда нәрсә? Кем белә? Аларның исемнәре. Әлбәттә, аларның исемнәре. Ә вот бик төрле була икән. Менә карагыз, томат гигант. Кызганычка каршы ул күп очракта гигантик килеп чыган, чөнки ну экология, салкын, теге бу. А потом бар большая мамочка. Ну, бу шул гигантның хатыныдыр инде, скорее всего. Һәм тагын бар бычье сердце. Менә ул инде сын маминой подруги дигәндәй. Аны бөтен әбиләр сугыша, талаша ала. Менә ул дигән. Да, это я. Ярар әле, болары нормально. Бар тагын сызранская пипочка дигән сорт. Монысы нәрсә иде? Менә минемчә ул теге трасса буенда кызлар утырткан. Аннары трасса буенда алма сатып утыручы әбиләр шуныңа су сипкән. Нәрсә аларның бар эшләре юк, барыбер анда үзе үсә дә үсә инде ул. Ә ничек сезгә богата хата? Бу вообще помидормы или Әлмәттәге төрмәләр исемеме? Тагын клуша дигән сорт бар. Ну, монысы аңлашыла инде. Анда теге күрше Рәмзия биргән, үсеп бетә алмаган, теге әллә нинди нәрсә инде ул. Ярар помидорлар. Ә кыярларга килгәндә, анда фантазиянең разгул просто. Менә французский размерчик кына ни тора, әйме? Менә мискин авыл хатыннары алай, о, французский, монысы шәптер инде. Ә, чынлыкта размерчик кына үсә инде. Һәм, а, нигә берәй дә әйтеп булмый бит? А вот во Франции так диләр алар. Беркемгә дә аңлатып булмый бит аның ни икән чынбарлыкта. Һәм мин сорау туды, ә кем бу орлыкларга исем бирә? То есть чыннан да җыелар кешеләр там, җәмәгать, исәнмесез, бүген без менә орлыкларга исем бирәбез, так, Валиев, синең вариантың, ну, белмим инде, әйдәгез, сасыган ботак булсын. Шәп, алабыз, әйдәгез, әйдәгез, китек, китек. Ә мин уйладым да, ә нигә ул орлыкларның татарча версияләре юк? Менә әйдәгез, фантазия итеп карыйк әле. Помидор, винорис. Тот еще размерчик, конечно, но бер ни бар, сабактан төшә үзе зараза. Кыяр шүрәле мөгезе. Так, тагын нәрсә әле бар? Борыч, күкәйле гөл. Һәм помидор, крәшен. Әллә нәрсәне, әллә нәрсә белән чукындырганнар да, шунда әллә нәмә килеп чыккан инде. Менә минем әниләр өчен бакча ул гомумән нидер изге урын. Вот сиңа әйтәсең, әни, мин быел укырга керәм. Кызым, бәтәч, бәрәңге алырга калмыйсың әллә? Аңа әйтәсең, әни, мин егет таптым. Кызым, шәп, әйдә алып кайт та бергә бакчаны утарсыз. Аңа әйтәсең, әни, бала көтәм. Кызым, әйбәт, менә яз көне түтәл таптарга кеше була. Менә молодец, кызым, молодец. Һәм минем әни 120 төп помидор утырта. Мин белмим, ул аны ничек, нәрсә белән руководствуется. Минемчә, ул теге күрше Рәмзия йөзен утырткан. Слабачка. 120. Яисә ул аны, менә мин ел буе шул бакчадан чыкмыйм, сезнең өчен утыртам. Ә сез шуннан алып та китмисез дип өчен утыртам аны. Кем белгән? Менә бакчачылар чыннан да сәер кешеләр, менә теге фитолампалар гына нәрсә тора. Ну, беләсез, теге фиолетовый квартир тәрәзәләре. Кем белә анда бакчачы яшиме, наркоман, әллә кем бе? И полициялар да теге, ну, бакчачы, наркоман бакча, ярар. А сез думаете, афган сорты каян килеп чыккан? Анда отборный сортлар гына инде ул, әлбәттә. Һәм хәзер беләсезме, нинди мода китте? Кечкенә яшелчәләргә. Менә бездә ничек әйтәләр? Үсеп чыкмаган борыч, эх, яңадан чәчәсе була. Аның исеме бар. Микрозелень. Кечкенә помидор. Эх, бу күршенең орлыгы тәки начар булды инде. На-на-на, черри. Кечкенә кыяр. Эй, кая үрләрсең гына, үсеп җитмәгән әле ул. Корнишон. Ә теге без тавыкларга пешерә торган бәрәңге, нәрсә ул? Әйе, бэйби картофель. Аны ат бәясенә саталар рестораннарда, ә без шуны тавыкларга пешерәбез, әйе. Дуслар, мин бэйби темасын да бетерергә булдым. Шуңа күрә рәхмәт сезгә бик зур. Зилә Жуманова. Әйе, Зилә ул бердән-бер кеше, кем мәзәкләрен әнисе белән яза. Әнисе сүгеп бара, ул язып бара. Шуңа күрә, шуңа күрә шундый, ну, табигый һәм инде үзебезгә күңелгә якын мәзәкләр килеп чыкты. Тагын бер кат куллар чабыйк әле. Инде авыл темасына да шаярттык, әйме, ниндидер балачак хатирәләре дә булды. Хәзер инде чакырасы килә бирегә бабайны. Әй, ул безнең юморыбызның, татар юморының бабасы. Шундый символга әверелеп килә. Ул әкрен генә Татарстанның ат казанган артисты Фикрәт Сибгатуллин. Зәй районыннан. Рәхим ит, Фикрәт абый. Хәерле кич, сәлам дуслар барыгызга да. Без тормышта шулай өйләнгән бит инде, әйме, барыбыз да. Мәктәпкә барганда беренче звонок дибез, мәктәп бетергәндә соңгы звонок дибез. Миңа калса, адәм баласының беренче звоногы ул алло, скорый, минем хатын бәбили дигәчтән беренче звонок була торгандыр инде. Һәм әгәр дә син иртә белән сәгать 9-да юлның кырыен тота алмыйча өеңә кайтып барасың икән, бу шулай ук беренче звонок. Соңгы звонок мәктәп бетергәндә я моргта гына булмый ул инде ул. Менә күз алдыгызга китерегез, әйме, өйдә телефон ята, телефон шалтырый, ирнең телефоны, аны хатын ала һәм теге баштан сәлам, син бүген киләсеңме, зайка дигән тавыш чыга. Һәм бу шулай ук соңгы звонок, җәмәгать, ирнеке дә, телефонныкы да. Шулай бик күп ул звоноклар. Менә миңа ышаныгыз, теге тәҗрибә бар. Мин бит инде паспортны үткән кеше. Аңламадыгызмы? Менә сез 14 яшьтә паспорт аласыз, әйме? Аннан 20 яшьтә алыштырасыз, аннан 45 яшьтә алыштырасыз, әйме? Мин боларның бөтенесен дә үттем. Минем паспорт хәзер до последнего звонка. Шулай 50 яшькә җиткәч, уйландыра башлый. Бездә менә күз алды барыгыз да беләсездер инде, пенсиягә чыгу яше белән намазга басу яше бергә туры киләләр, алар ничектер тәңгәләй бит. Мин Коръәнне безнең яшәү инструкциясе дип саныйм һәм бездә бит ничек була? Без өстәл заказать итәбез дә, аннан шкаф җыеп куябыз, әйме? Хатын нәрсә җыйдың син, ахмак дип кычкырганнан соң гына алып, аннан соң инструкциясен укый башлыйбыз бит. Гадәттә тормышта шулай була. Шәһәр кешесе никтер авыл кешесен бераз ахмакка, надангарак саный бит инде ул. Минемчә, авыл кешесе ул ушлый, прошаренный кеше. Менә мисал өчен, әйме, бер көнне банкоматта басып торам, минем алдан бабай тора. Хәзер бу картасын тыкты, шайтан алгырып пин-кодны оныттым бит ди. Соң әйтәм, бабай, әйдә, әбигә шалтыратыйк, әбиең белә торгандыр, пин-кодыңны әйтеп җибәрер дим. Юк, әби каян белсен, кибетчегә шалтыратам, ул точно белә ди. Авыл кешесе, шәһәр кешесе эшли аламы моны? Юк. Юк, әлбәттә. Шәһәр кешесе стимул белән яши бит ул. Менә күрше әйбәтрәк машина алдымы? Уже сиңа стимул тырышырга бит әйбәтрәк машинага. Стена аркылы күршенең хатынын ыңгыраштымы? Уже хатын стимул бирә ныграк тырышырга. Ә авылда болар берсе дә юк. Авылда җәмәгать безгә табигать стимулы бирә. Менә авыл ире я хатыны сыерын үгезгә алып баргач, ул аны карап, санап тора име? Һәм хатыннар бигрәк тә төгәл беләләр, чираттагысын сикергәннән соң, булды, файдаланды, әйдә алып кайтабыз ди. Менә сезгә стимул. Мин шулай бер хәдис укыдым. Әгәр дә хатын-кыз иренең ачуын китерсә, аның намазы кабул булмый дигән. Мин әйтәм, бу әйберне контрольгә алырга кирәк. Дәфтәр ачтым. Язып барырга кирәк, чөнки бөтен әйбердәген төгәл булырга тиеш бит инде. Башладым мин моны. Иртәнге сәгать 6, хатын куйган будильник шалтырады, ачу килде. 6:15, туалетка кереп булмый, хатын башын киптерә. Нык ачу килде. 6:20, аска китте, уже бесит. 7:30, дәфтәр тулды, хрен сиңа хатын оҗмах. Рәхмәт. Рамилә Сибгатуллин булды бу. Куллар чабыйк әле. Шуның белән безнең әзерләнгән чыгышлар тәмам. Әйдәгез, барлык катнашучыларны чакырыйк сәхнәгә. Әлбәттә, куллар чабып, куллар чабып каршы алабыз. Рамил Закиров, Әдилә Шәеховалар, Татар Малай, Зилә Дәрҗеманова һәм Фикрәт абый. Зәй бабае. Хәзер без жюрига сүз бирәбез. Исегезгә төшерәм, һәрбер жюри әгъзасында бер балл бар. Һәм әлеге бәйгедән соң аны ул баллны үзләренә ошаган чыгышка бирәчәкләр. Руслан. Так, хәерле кич, барчагызга да, комикларга сәлам. Сәлам. Бик авыр беренче булып башларга, чөнки барысы да дуслар, барысы да бик кызык чыгыш ясады. Әмма дә ләкин миңа теге 5 чыгышны караганнан соң, ничектер искә төшердем һәрбер комикны, һәм миңа ничектер истә калды, залның алкышлары буенча, әлбәттә, мин дә көлдем. Миңа бик тә ошады Әдиләнең чыгышы. Әдилә Шәехова 1 балл. Шулай бит. Яхшы. Һәрберсе төрле, төрле жанр, төрле хронометраж, кемдер озаклап, тәмләп кереп китеп сөйләде, кемдер кыска гына сөйләде, кереп китте. Дөресен генә әйткәндә, менә мин сайлаганда 3 кандидатура бар иде, әйме? 3 кандидатура, мин хәзер аларның исемнәрен әйтмим, әмма ләкин ахыр чиктә мин менә шушы 3 кеше, 3 комик арасында чыннан да миңа туры килгән 2 критерий буенча сайладым. Беренче критерий ул да булса эксперимент. Мин яратам эксперимент һәм кешенең дә экспериментка баруын, әйме? Шуңа күрә бу очракта менә мин беренче чиратта бу комикта күрдем шушы экспериментны. Икенчесе ул да булса файда. Аның өчен дә, минем өчен дә. Мин хәзер беләм, итлегә барып, мин 10% ташлама белән ризыклана алачакмын. Шуңа күрә мин үземнең балны бирәм Татар Малайга. Рәхмәт. Татар Малай 1 балл алды Айбаздан. Нәрсә дисәң дә, арчаларның системасы миңа бик ошый. Мин дә шул сукмактан атладым. Шулай бит. Ләкин итле ягына түгел, ә мин яшькә карый башладым. Шулай бит. Менә беренче чыккан комик Рамил дустым. Сез дә миңа дустым. Рамил шушы урта яшь кризисы турында аңлата башлады. Шулай бит, 33 яшь. Без дә әкренләп шул яшькә таба килеп җитәбез. Шуңа күрә аның мәзәкләренең актуальлеге һәм әлеге мәзәкләрнең күңелдә нинди дә булса бер урыны белән курку һәм шул ук вакытта ниндидер рәхәтлек уяту 1 баллны Рамилгә таба юнәлттерде. Рамил, сиңа 1 балл. Рамил Закиров, Әдилә Шәехова һәм инде Татар Малай 1-шәр балл алдылар. Әйдәгез әле куллар чабыйк. Әйбәт, әйбәт. Барабыз алга таба, күчәбез импровизациягә. Без аны тарих мәктәбе дип атадык. Биредә без шаяртучыларга инде ниндидер гореф-гадәтнеңме, ниндидер географик урынныңмы яңа тарихын сөйләргә тәкъдим итәбез. Әйе, без инде аның чын тарихын белсәк тә, яңа мәзәк тарих уйлап табырга тәкъдим итәчәкбез. Беренче булып тәкъдим итәбез татар милли көрәшенең кайдан килеп чыкканы турында фикерләргә. Ничек уйлыйсыз үзегез? Ә кемдер бәлки чын тарихын беләме, кайдан килеп чыкканын? Менә бит, менә бит, бераз гына уйланырга да була монда. Татар милли көрәше кайдан килеп чыккан, Әдилә? Менә чын татар нинди ул? Керәшенме, Казан татарымы, мишәрме, Кырым татарымы? Шуны белер өчен көрәш килеп чыккан. Керәшеннән көрәш килеп чыккан бел. Юкмы? Бөтен татарлардан. Бөтен татарлардан, әйе. Керәшеннең көрәшендә бит анда ни бәрән түгел, дуңгыз бирәләр. Юк, борын-борын заманда, фәлән-фәлән еллар элек ике мужик басуда бәрәңге алганнар. Һәм ул вакытта менә арканы болай иттереп шыгырдаталар бит. Алар ничек шыгырдатырга икәнен белмәгәннәр. Берсе шунда аркасын авырттырып, кая шыгырдата әле минем арканы дигән дә, ну, шуннан көрәш килеп чыккан. Яхшы, кул астында сөлгеләре булган инде, әйме? Шуның белән. Әйдә әле, Зилә. Менә минемчә, татар халык көрәше ул хатыннардан килеп чыккан. Менә чөнки хатыннар кызларына әйткән: "Нигә чиста юмыйсың? Нигә чиста юмыйсың? Мә инде сиңа чүпрәк, нәрсә инде?" Кыз алган да, шуны әйткән дә, бәргән дә. Хәзер чистамы дигән. Тавышы өчен генә әле ул. Син кыз кеше дип әйттең, аннан тавышың бит апаларныкы иде. Хәзер чистамы? Фикрәт абый. Көрәшнең килеп чыгышы ул вакытта мөгаен ыштан керешләре булмаганнардыр һәм ир-атлар бер-берсенең ыштаннарын тотып йөргәннәр бау белән. Минем версиям бар. Так. Сабантуйларда бит инде ничек? Гореф-гадәт бөтенесе бүләк җыя. Бүләккә гадәттә нәрсә бирәләр? 1200 кирәкмәгән өйнең сөлгесе ди комодта. Мә. Бәйрәм белән сезне дә. Һәм шуны алганнар да ди оештыручылар. Блин, егетләр бу сөлгеләрне кая кая интергә инде? Ә егетләр бит яраталар, инде генә шай шай итәләр дә. И сыптыралар ботка. Ә менә бу шуның про версиясе, ботка сыптырганда тегесе тотып алган да чиста итеп бәргән. Уа! Исегездә калдырдыгызмы татар милли көрәше кайдан чыкканын? Менә аны Зилә уйлап тапкан, вәт. Чыннан да көрәш ир-атлар кер юарга өйрәнгән вакытта барлыкка килгәндер ул. Алар берсенә берсе кер сыгарга өйрәткәннәр. Дөрес сыкмыйсың, былай сыгасың, былай, былай кирәк дия дия инде һәм сугыша башлаганнар. Гадәттә бит инде сугышканда кем дә булса карап тора, шулай бит. Карап тора теге былай иттерә бит инде теге. Нәрсәкә нишләр? Монсына бер балл бирәм ди, менә шуннан судья барлыкка килгән, көрәшнең барлыкка килеше шул. Ярый, әйбәт булды, әйбәт булды. Бик кызык фикерләр бар. Күчәбез икенче тарихка. Сорыйм әле сездән. Актаныш районы кайдан барлыкка килгән икән? Актаныш бик борынгы вакыттан барлыкка килгән инде, ул вакытта җирдә маймыллар гына яшәгән бит инде, без барыбыз да беләбез, әйе бит. Һәм шулар янына бер татар килеп чыккан. Маймыллар янына бу урнашкан Агыйдел тирәсенә яшәргә, шуннан соң маймыллар, әйдә кунакка барабыз, ә кемгә барабыз? Әнә теге Актанышка барабыз. Агыйдел буена, Актанышка, Актанышка дигән. Яхшы. Элек Минзәлә районы зуррак булган. Һәм аларның Башкортстан белән, ну, не, граница не хотим. Бөтен танышларын җыйганнар да, ну, такой танышларны и Актанышка. И шуннан Актаныш барлыкка килгән. Сизелә, бу не определился әле тормышта вообще. Мин менә басып торган арада Википедиягә кердем. Дусларым дөрес әйтми, дусларым матурларым дөрес әйтми. Анда ак башлы кешеләр яшәгән. Аннан соң бөтенесе танышкан да, ак таныш килеп чыккан. Рәхмәт. Минемчә, борын-борын заманда, әле планеталар барлыкка гына килгәндә, кояш чыккан да әйткән: "Бәй, нәмә, мин каян чыгыйм соң инде?" Һәм беренчеләрдән булып Актаныштан чыккан. Вау! Әйдә әле, Фикрәт абый. Бәй, нәмә, апаем. Монда инде теге курай, кубыз тавышлары кергән берәр музыкасы булса әйбәтрәк булган булыр иде. Борын-борын заманда Аллаһы Тәгалә җирне барлыкка китергән. Шуннан соң җиргә Адәмне җибәргән. Аннан соң Шәйми бабайны җибәргән. Шәйми бабай сөңгесен тотып контурный карта кырыена килгән дә, так, менә бу тирәдә тигезлек, Агыйдел дә агып ята монда, урыны бик әйбәт, мин шушында яшәрмен дип әйткән ди. Ә ничек дип атыйбыз соң бу төшне дигәч, ну, атагыз инде шунда, Актаныш булыр дип әйтте ди. Менә. Шундый әйбәт булды бу, әйбәт булды. Күчәбез киләсе тарихка, ул да булса бик матур гореф-гадәт кыз төшерү. Кайдан килеп чыккан, кемнәр уйлап тапкан, тарихын беләбезме? Бал май каптыралар бит, әйме? Без беләбез, кайдан чыкты икән ул бал? Мендәргә бастыралар. Мин аны гомумән аңламыйм, нигә мендәргә бастырырга. Кайбер җирдә, теге кайбер җирдә инде ярар, бассын инде дип теге бастыралар нормаль, ә кайбер урында пакет кигертеп теге бу сыер моңа басып пычратыр. Теге аны без генә инде хәзер шундый матур гадәт иттереп телевизорлардан күрсәтәләр инде, без аңлы йолаларны күрсәтәбез, килен төшерү, кыз төшерү дип инде. Чынлыкта бит алай булмаган. Кыз бала урамнан барган. Күрше авыл егетләре ат белән килгәннәр име, чуман белән. Кызны болгап атканнар да чуманга и кайтып чапканнар. Менә чуманнан капка төбеннән төшергәндә менә шул кыз төшерүгә әйләнгән инде шуннан. Яхшы. Хәзер. Бу көрәш уйлап тапкан ике мужик. Аларга бүләккә элек сарыклар булмаган. Капчыкка кыз салып булган инде бүләк. Шуннан киткән хатын муенга утырып йөри дигән, шул хатын муенга утыра дигән төшенчә. Һәм инде бу җиңгән мужик шушы капчыкны алып өенә кайтканда, менә ни, сарык алып кайттым дигән. Ә анда килен. Вот кыз төшерү. Әдилә. Борын-борын заманда ике ир кеше сөйләшкән инде һәм уйлашканнар, ничек инде хатын-кыз кеше өстеннән йөрергә мөмкин дип. Шуннан соң беренче көннән үк күрсәтә башлаганнар татар хатыннар ничек мужиклар өстеннән йөриячәкләрен. Әйбәт. Яхшы. Бу мендәргә бастыруны тасвирлады инде, бер төрле аңлатма бирергә тырышты, нигә шулай булганын, әйме? Ринат, сез ничек уйлыйсыз? Әйе, әйе. Ой, наконец-то миңа яраклы микрофон размеры. Зилә, сез андый переходлар алдыннан кисәтегез, әзер? Хәзер мин әйтергә идем, оныттым, Корал. Хәзер, минемчә, кыз төшерү ул шундый замануха. Менә элеккедән, менә без сине йомшак кына мендәргә җәеп бирәбез, авызыңа бал да май, аннары юганда, чиста юасыңмы, чиста! Әйе, әйе, бер керде, мин аны дәвам итәм, гафу. Ә миңа калса, аны сыныйлар, ул күп ашыймы икән, юкмы икән теге. Кайбер урында хәтта икмәк тә каптырып карыйлар бит, никадәр тешләп ала ул аны. Ярый, җәмәгать, куллар чабабыз да. Тәбәрезнең импровизациянең беренче өлешен йомгаклыйбыз һәм инде жюри әгъзаларына сүз бирәбез. Кем башлый? Рамил, әлбәттә. Юмор өлкәсендә импровизация ул иң авыр өлешләрнең берсе, шуңа күрә комикларга тагын бер кул чабыйк инде мөмкин булса. Һәрбер комик үзенчә, үзенең шушы күзаллавын күрсәтте, ләкин менә шушында биргән җаваплар арасында минем ике кандидат бар. Берсен инде мин беренче раундта бүләкләгән булсам, икенчесе аның Зилә, син булдың. Афәрин, сиңа рәхмәт. Зилә Дәрҗеманова бер балл, әйе. Менә бу импровизацияда дөресен генә әйткәндә берничә жанр белән чыгыш ясарга мөмкин, әйеме? Актерлык осталыгы белән, нидер, мимикалар белән, калган төрле харизма өлешләрен кушырга мөмкин. Әмма ләкин нәрсә генә дисәк тә, ул импровизация миңа калса беренче чиратта уйлый белү, фантазияне эшкә җигү һәм хәтта кызык булмаса да аның ниндидер бер алымын, бер калыбын куллану. Менә барлык комиклар арасында нәрсә генә дисәгез дә, һәрберегезнең үзенең стиле, һәрберегезнең үзенең, менә хәтта Зиләне яхшы гына аерып алды безнең Рамил, чөнки Зиләнең кайбер шаярулары бәлки аның кадәр көчле дә булмагандыр, ләкин менә актерлык сәләте белән, кайбер җирдә кабатлау белән ул тамашачының һәм безнең күңелгә керде. Әмма ләкин менә мин әйткән мантыйк, логика һәм ниндидер бер юмор калыбы белән эш итте дип саныйм мин, бары Рамил Закиров. Шуңа күрә Рамил сиңа бер балл. Рамил Закиров бер балл. Руслан? Ну, рәхмәт, егетләр. Юк, мин килешәм, монда бит инде уйлау бер мәсьәлә, әле аны матур иттереп чыгып әйтергә дә кирәк, аннарысын күрсәтеп тә бирсәң, тагын да Нәкъ шулай, кызыграк. нәкъ шулай, чынлап әйткәндә, Рамил дөрес әйтте, бик авыр, бик авыр бәйге. Минемчә шулай ук, чынлап әйтәм, миңа бик ошады Зиләнең чыгышлары, шундый уверенно, актерлык осталыгы бик шәп, теге ничектер ул куркмыйча әйтә, барысы да кызык булды. Шуннан тора бит ул. Вот. Менә Рамилнеке бик кызык булды. Ризалашам егетләр белән. Мин бит аларга бирә алмыйм, миме? Миңа икенче кешеләргә. Ну монда, монда чынлап әйткәндә, минем өчен бер генә кеше калды, бирерлек, балл бирерлек кеше. Алар барысы да молодцы. Но минемчә, минемчә, Ринат әйдә әллә кая еракка карый, типа, братан, братан, пожалуйста, 15% бирәм мин братан. Кызганыч, Ринат, син түгел, Адилә, син тоже түгел, гафу ит. Фикрәт абый, минемчә, бик эчтәлекле, кызыклы шундый җаваплар булды. Рәхмәт. Әйе, Фикрәт абый 1 балл алды безнең, шулай ук куллар чабыйк әле. Куллар чабыйк. Тәмәресенең икенче өлеше. Без жюри әгъзасын чакырабыз сәхнәгә һәм инде бирәбез аңарга бер роль. Шушы рәвеш эчендә, шушы вакыйга эчендә ниндидер бер мәзәк хәл уйнарга кирәк булачак. Каршы алыгыз! Руслан хан килә! Урындык миңа. Юк, ну яр. Җәмәгать, сезнең каршыгызда Руслан хан. Ә сез ялагайлар, әләкчеләр, бәлки сатлыклардыр да. Шуңа күрә инде сезгә ничектер ханның хөрмәтен яулап алырга кирәк. Руслан хан, Руслан хан, әнә тегендә ни начар танышлар бар. Шуларны җыеп, шуларны җыеп әйдә тегендә итәбез. Кая? Әнә тегендә ак таныш булыр. Молодец. Ярыймы шулай? Все, молодец. Куркмагыз. А бу костюм сразу нитте сине. Куркыта. Татар кызларына ошыймы? Карале. Ничек сезгә татар ханы, татар кызлары? Бу сезнең янга килсә, моны арадан сикерер идегезме? Бәләкәй генә тәкъдим, әйдә, һәр чыккан кеше менә болай үпсен минем кулымны, пожалуйста. Әйдә. Руслан хан. Әйе. Монда скидка белән чәч буяталар. Әйбәт. Менә бу җоннарыгызны буятмыйсызмы соң? Сакалында. Футболканы салсам шулай ук бит минем футболка астында. Ә нигә алайса мондагы җоннарны буятырга кирәк футболка төсенә? Сөйләсәң үп башта. Әйдә әле, Фикрәт абый. Ханым солтаным, сез сугышта йөргән арада шушы соңгы 5 ел эчендә бик күңелсез хәлләр булды. Сез Айваз белән Винарисны зинданга ташлагыз. Чөнки алар сез ясаган буйдаклар партиясен ташладылар. Кто такой буйдак? Әйдә Әйдә син сөйлә, Акбаш. Хан түгел, син князь. Әйдә син Акбаш түгел, ә сары баш та, да? Әйдә, әйдә. Бер давай. Князь, монда ерак түгел. Остров Град Свияжск бар, Казанны алабызмы? Ишеттеңме, юкмы? Сиңа уже җиткән, брат. Ханым солтаным, моның сүзләренә һич кенә дә ышанмагыз, чәч буятканга 5% скидка бирмиләр. Аннан тем более анда күп шакмакланып кайта дип бара күрмәгез. Нигә көлми ул? Чәй эчә. Хан Көл давай, хан көл. алкышлар сорый, хан алкышлар сорый. Руслан хан, сәлам. Мин Исхак ханның продюсеры. Ул хәзер актуаль түгел. Әйдә синнән артист ясыйбыз. Руслан хан буласың. Давай! Әйбәт булды, әйбәт булды. Шушы ноктада йомгакласак та була торган, Руслан хан, рөхсәтме? Все булды. Әйе, рәхмәт, Руслан хан. Мин жюрида болай утырсам буламы? Әйе, Руслан ул дөрестән дә бердән-бер кеше үзенең киемнәре белән килде менә. Шуның белән безнең импровизация өлеше тәмам. Катнашучыларга куллар чабырга сорыйм. Әзерләнгән чыгышларны карадык, импровизациядә тикшердек, актерлык осталыкларын да күрдек. Инде хәзер баллар бирергә вакыт, гомумән уенга, чыгарылышка нәтиҗә бирсәк тә булыр. Соңыннан балларны куярбыз. Кабаттан хәерле кич барыгызга да. Әйдәгез, комикларга бер көчле алкышлар бирик әле. Ачык микрофоннарда утырырга туры килде. Һәм инде бүгенге чыгыш белән чагыштырганда, бүген барысы да җыелган. Һәм инде мәзәкләр үз тамашачыларын тапты. Күңелләре безгә үтте. Һәм инде һәрберегез үзенчә чын комиклар һәм татар мөхитендә шушындый татарча стендап, татарча юмор белән шөгыльләнүчеләр булу ул безнең өчен горурлык та, сөенеч тә һәм телебезгә дә никадәр бер шундый өметле киләчәк өсти. Тагын бер кул чабыйк әле оештыручыларга да, барлык сәхнәдәге комикларга да. Менә бу соңгы импровизация буенча килгәндә микрофон иң беренче миңа эләгү шуның хәтле рәхәт, чөнки мин минем коллегаларның күзләреннән үк күрәм. Хәзер мин ул кешене әйткәч, эх, Рамил, ничек син шулай эшли алдың дип сылап уйлап куярга мөмкиннәр. Күп сөйләп тормыйм. Исхак хан, ул менә йөрәккә үк бәрде. Рамил Закиров бер балл. Рәхмәт, рәхмәт, Рамил бер балл. Руслан, сине тагын уңайсыз әле калдырыйк инде алайса, яме? Сиңа бит син болай да хан булып карадың, шуңа күрә сиңа иң авыры. Бу очракта чыннан да менә жюрига, бигрәк тә соңгы жюрига читен, чөнки фаворитлар беренчел әйтелә. Әмма ләкин соңгы әйткән жюриның аның гадәттә сүзе ул соңгы сүз була, бәлки хәл иткеч тә сүз буладыр, әйме? Шуңа күрә менә барлык комиклар арасында мин айырып аласы килгән шәхесне бәялисем килә бүгенге чыгыш белән генә түгел. Гомумән алганда менә бүгенге чыгыш ул бит инде берникадәр барыбер бүген генә ясаган образ түгел, бүген генә фикерләгән уй түгел. Ничә еллар бәлки кемдер юмор белән шөгыльләнеп, күзәтеп, сәхнәгә беренче тапкыр чыгучылар бәлки бу юнәлешне өйрәнеп чыкканнар. Һәм шуңа күрә мин менә хәзер бәя бирәм. Бу очракта берникадәр җыелма образга да, җыелма тәҗрибәгә дә һәм әлеге тәҗрибә иң яхшысы безнең Фикрәт абыйдадыр. Фикрәт абый бер балл. Рәхмәт, егетләр. Юк, чынлап әйткәндә, Рамил сөйли башлаганнан соң мин инде үзем өчен, шәхсән үзем өчен сайладым ул җиңүчене. Бу бәйгедә җиңүчене. Мин балларны чутламыйм, мин белмим кемнең ничә балл икәнлеген. Минемчә, бу импровизациядә үзен бик яхшы итеп күрсәтте. Әле бит монда нәрсәгә карарга кирәк? Ул бит профессиональ комик түгел, беренчедән, ниме? Беренчедән чыгыш ясады, беренче тапкыр чыгыш ясады стендапта. Һәм шундук пеклага эләкте, импровизациягә эләкте. Импровизация бик тә авыр, нәрсә ул тиз арада кеше карый, әле калган комиклар чыгып нәрсәдер әйтә, аны да ишетергә кирәк, кабатланмаска кирәк. Шуңа күрә минемчә бик тә шәп чыгыш ясады. Мине шаккатырды татар малай. Татар малай бер балл. Шулай ук. Безнең нәтиҗәләр билгеле һәм җиңүче шулай ук билгеле. Шалт Мөхәммәтҗанның әлеге чыгарылышында җиңү яулады. Менә шушындый матур юбилейларга йөри торган конвертларга салып, эчендәге шигырьләрен укып, әйе, бүләк итәбез җиңүчегә 10 мең сум акча. Ул да булса безнең җиңүче Рамил Закиров! Әлеге алкышлар сиңа, бүгенге уенда син җиңдең. Сез дә куллар чабыгыз инде, әйе, бик гомумән, бик шәп бәйге булды. Инде иң шәп комиклар, сайлап алынган мәзәкләр барысы сезнең өчен. Шалт Мөхәммәтҗан булды бу, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока!